Исәнмесез, ТНВ эфирын адамлар тапшыруы дәвам итә. Студия Сәрия Хабибуллина. Без башлыйбыз. Матурлык вәгъдә итеп 50 миллион сумга кредит тағалар. Татарстанда чәчәк атучы яңа мошенниклык схемасы. Кем алды, кем алдана. Бүгенге көндә мондай очраклар алар шуннан да ешайды. Бу инде кешеләрнең игътибарсызлыгы дип тә әйтеп булмый, әйбит. Ышанучанлыгы дип әйтсәк, ул дөресрәк булыр. Фермерларга дәүләт ярдәме ни өчен булды дигәндә генә кире кагалар. Бөтен программаны катнашып карыйлар инде. Әлбәттә, инде һәр вакытта, һәр елда конкурста атып булмый инде. Потому что условиялар бик каты, бик кыен. Борынгы сәнгатьне кайтару. Программист егет кулдан Коръән яза. Киләчәккә бик зур адым. Киләчәккә иншалла бик нык таяныч. Болгар радиосының милли премиясы. Тамашачы билет таләп итә. Артистлар елның иң популяр 30 җырын кабатлый, радио тыңлаучыга якыная. Бик югары премия дип беләм. Безнең татар дөньясы өчен бик кирәк. Быел мошенниклар Татарстан халкы кесәсен 5 миллиард сумга юкарткан. Узган ел белән чагыштырганда 1 миллиардка күбрәк. Белгечләр әле аны соңгы сан түгел ди. Декабрь ахырына тагын артачак. Онлайн IT-технологияләр, ягъни читләтеп акча салдыру очраклары ел сайын 20 меңгә җитә. Әлеге күрсәткеч артмый, әмма сумма зурая дип белдерәләр Эчке эшләр министрлыгында. Хәзер алданучылар саны түгел, мошенникларга кеше шанып тапшырган сумма арта. Белгечләр моны республиканың икътисади яктан тотрыклы һәм үсештәге төбәк булуына бәйли. Бу атнада Татарстандагы берничә клиникада мошенниклык схемасы барлыгы ачыкланды. Алар башта хатын-кызларга бушлай хезмәт тәкъдим итә, аннары ышанычка кирип 1 миллион сумлык кредит рәсмиләштерә. Ни өчен хәзер мошенниклык турында кичкенә балалар белергә тиешле заманда алар тусагына урта яшьтәгеләр эләгә һәм иң мөһим сорау алданмас өчен нишләргә? Рүзәл Шәрипов бу сорауларны белгечләргә бирде. Казан үзәге Сулъяк Булак урамындагы 30-нчы йорт. Монда медэстетик дигән матурлык салоны урнашкан. Аларның эшчәнлегендә мошенниклык схемасы ачыкланган да инде дип фаразлыйбыз. Бүген аның ишеге ябык, шалтыратуларга да җавап бирүче юк. Без монда вакытта берничә хатын-кыз килде. Барысы да ярык тагарак янында калучылар булып чыкты. Сония ханымга 54 яшь. Октябрьдә матурлык салонына беренче тапкыр барган булам. Башта аңа шалтыратып, бушлай процедуралар тәкъдим иткәннәр, килгәч 3 сәгать буе килешүгә кул куярга өндәделәр дип сөйли. Они там посмотрели на аппарате, что якобы у меня там купероз. Ниндидер аппарат белән битемне тикшерделәр дә, сезнең анда купероз бар диделәр. Имеш салонга йөрмәсәм сәламәтлегем какшаячак. 700 мең сум кирәк диләр. Бик озак күндерергә тырыштылар. Алданып килешүгә имза куйганмын. Шулай минем исемгә кредит алганнар. Соңыннан юрист белән киңәшләшеп, танышымнан әҗәткә 150 мең сум алып кредитны яптым. Хәзер ул акчаны ничек кайтарасы булар? Людмила 160 мең сумга алданган. Монда эшләүчеләр хәтта янап куркытты ди. Ты приходишь, не расслабляешься. Монда тынычланырга киләсең, ә бернинди рәхәтлек алмыйсың. Эшкәртеп, яңа тагын да кыйммәтрәк процедурага акча түләргә кушалар. Атнага берничә тапкыр йөрдем, әмма октябрьдән бирле минем белән элемтәгә чыкмагач, шикләнеп килеп карадым. Алар гомумән ябылган икән. Әле октябрь башында гына клиниканың исеме башкача иде ди монда йөрүчеләр. Күрәсең, алыштырып торганнар. Бу мошенниклар еш куллана торган алымнарның берсе диләр Эчке эшләр министрлыгында. Соңгы вакытта клиникалар Vita Med Sfera, Пространство здоровья һәм Здравсити исеме белән эшләгән. Аларның эшчәнлегенә зарланып, дәүләт органнарына әле 2021 елда ук мөрәҗәгать итә башлаганнар. Быел алданучылар кисәк арткач мошенниклык маддәсе буенча җинаять эше кузгатыла. Бүгенгә шикләнелүче 4 ир-ат тоткарланган, 3 кеше суд карары белән сак астына алынган, берсен өй арестына җибәргәннәр. Беренче исәпләүләр буенча алар 50 кешене 50 миллион сумга алдаган. Прям вот мозг промывали, мозг. Они прям вот как бы выколачивали из тебя эти деньги. Я не знаю, настолько это было прям вот давление такое сильное. Тикшерүчеләр мошенникларның эш тәртибен ачыклаган инде. Хатын-кызларга шалтыратып, организмны бушлай тикшертергә чакыралар. Сездә җитди авыру бар дип түләүле процедура тәкъдим итәләр. Тиешле сумма булмагач кичектереп түләү схемасына кул куйдырталар. Әмма кайбер очракларда хатын-кызларга документны укырга да бирмәгәннәр. Без аралашкан кешеләр медицина клиникасының лицензиясын да күрмәгән. Бәлки ул булмагандыр да. Ниндидер хезмәт өчен килешү төзелә икән, иң беренче чиратта шушы документның булуы кирәк диләр Роспотребнадзорда. Договор заключается
простой письменной форме. Килешү 2 нөсхәдә төзелергә тиеш. Анда хезмәт күрсәтүче юридик затның тулы исеме, адресы языла, медицина эшчәнлеген алып барырга рөхсәт иткән лицензияның номеры, барлык процедураларның бәясе, аны түләү тәртибе төгәл билгеләнгән булырга тиеш. Шул ук вакытта кулланучының рөхсәтеннән башка аңа өстәмә хезмәт тәкъдим итү тыела. Ел сайын Роспотребнадзор идарәсенә генә бу таләпләрнең үтәлмәвенә зарланып, ким дигәндә 20 кеше мөрәҗәгать итә. Мәсьәләгә юристлар күзлегеннән карарга булдык. Роспотребнадзор булса да, Министерство здравоохранения булса да инде, отдел полиции булса да, Следственный комитет, прокуратура, менә шушы ведомстволарга мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Анда бит инде уже суд разбирательствосы бара инде. Аларның гаебе расланган булса, суд карары белән Гражданнар кодексы буенча судка мөрәҗәгать итеп, бу чыгымнарны шулай капларга мөмкиннәр. Билгеле, суд тикшерүенең күпме дәвам итәчәген алдан фаразлап булмый. Ул берничә елга сузылырга мөмкин. Бу вакытта кредитны түләп барыргамы, юкмы? Лучше түләп барырга, һәм аннары ул чыгымнарны зыян китерүче организациядан инде алырга була суд аша. Мондай очраклар алар чыннан да ешайды. Бу инде кешеләрнең игътибарсызлыгы дип тә әйтеп булмый, әйбит. Ышанучанлыгы дип әйтсәк, ул дөресрәк булыр. Махсус операция башлангач, бераз гына ул тынып торды. Чөнки монда минем фикер инде булса тагын әйбит, алар мошенниклар ниндидер яңа лазейкалар эзләгәннәрдер бу вакытта, әйбит. Хәзер мошенниклар кешенең СВО башланганнан соң какшыган күңел халәтеннән файдаланырга тора икән. Без беләбез, алар телефоннан шалтыратып төрле хезмәтләр тәкъдим итә. Бу очракта аралашу 1-2 минуттан артмаска тиеш ди белгечләр. Юк дигәнгә сезгә тавыш күтәреп, басым ясый башларга мөмкиннәр. Бу вакытта гипнозга бирелмәү мөһим. Соңгы арада халык шунда тотыла да инде ди психологлар. Тыңладың, бер ике сүзен ишеттең, таныш булмаган кеше телефонны куярга. Кире анда шалтыратырга, ул номерга шалтыратырга кирәкми бернинди очракта да. Шушы моторлык салонына килде икән, күзгә карап сөйләшергә кирәк. Күзгә карап сөйләшкән вакытта син кешенең күзеннән аның энергетикасы буенча нәрсә алырга теләвен аңлыйсың. Менә шу, әгәр инде күзеңне яшерәсең икән, кеше синең курыкканлыгыңны бик тиз генә белеп ала һәм алга таба ул сиңа басым ясый башлый. Татарстанлылар быел мошенникларга алданып 5 миллиард сум акчасын җилгә очырган. Чагыштырып карау өчен бер мисал. Хәзер Күкмарада республикада беренче кооператив сөт заводын салып чыгарга да шуның кадәр акча тотарга планлаштыралар. Димәк, без кешенең артык ышанучан булуы сәбәпле ким дигәндә бер заводсыз калганбыз булып чыга. Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Наил Абдуллин, Адымнар. Хөкүмәттән авыл хуҗалыгына акчалата зур ярдәм каралган, әмма эшләргә теләгән һәркем аны ала алмый. Грант, субсидия, ташламалы кредитка өметләнеп бирүче фермерлар шундый борчуын җиткерә. Андый мисаллар республиканың һәр районында бар диләр. Әле ноябрьдә министр фермер һәм крестьян хуҗалыклары өчен бүленгән 1,2 миллиард сумның 200 миллионы тотылмаганын әйткән иде. Әйтик, агростартап һәм авыл хуҗалыгы кооперативларына субсидиягә 12 район гомумән гариза бирмәгән. Тагын 15ннән берәр гариза гына килә. Узган ел шәхси хуҗалыклар фермерлар белән берлектә 128 миллиард сумлык продукция җитештергән. Авыл хуҗалыгындагы тулаем төбәк продуктының яртысы дигән сүз. Шул ук вакытта фермерлар берлеге мәгълүматы буенча дәүләт ярдәменең 19% гына кече хуҗалыкларга туры килә. Ни өчен шундый аерма? Бу эшләргә теләгән кешенең теләген сүндерү түгелме? Гөлназ Сәйфетдинова җитештерүчеләр белән шул хакта фикер алышты. Монда минем уже савым сыерлары 16 түгел 40 булырга тиеш иде. Менә шундый планнар белән бар инде. Менә хәзер инде үзебезнең личный подсобное хозяйство, көчле личный подсобное хозяйство булсын, чем мескен фермер. Бу сүзләрдә җир кешесенең үпкәсе дә, көче дә чагыла кебек. Юкка гына Фаит Сабиров узган ел республиканың иң яхшы шәхси хуҗалыгы конкурсында җиңмәгән бит. Димәк, лаек эшен күргәннәр. Менә шушы фирманы салып чыктык. Менә шуннан асфальтка хәтле таш юл салдык. Сөтне завод итәбез, шул акча безнең уже заранее уже уйланылган кирип бара ул. Әмма икенче конкурстан ул төшеп кала. Терлек санын арттырып, эш урыннары булдыру өчен агростартап программасында катнашкан була. Аның программасы бик көчле, условиясе бик көчле аның. Без ул условиягә сыйдык. Фирма эшләнгән, документы бар. Ту дәрәҗәсенә җитеп булмады, бер выписка аркасында. Справка Сбербанк бирде, ә безгә бирергә тиеш булган выписка. Бик обидно булып китте. Бер справка өчен генә инде ул кешегә тугылдырса түгелдер дип уйлыйм мин. Югыйсә бизнес планында эшләргә булышканнар моның өчен компетенцияләр үзәге бар, әмма барыбер хилафлык табылган. Фаит Сабиров дәүләттән алган төп ярдәм савым сыерларына бирелә торган акча.
Тарушучылардан безнең ат белән шөгыльләнүче Сагиров Илдар дигән җегетебез бар. Ул инде грантлар отты. Башка алай зур грантларга өметләнүче кешеләрне әйтә алмыйм. Монысы авыл җирлеге аша башкарыла. Терлек башына исәпләнгән субсидиядән кала зур грантларга өмет итүчеләр әллә ни юкта. Берсенең уңышсызлыгын күреп, нәтиҗә ясаулары түгел микән? Программада катнашып карыйлар инде. Әлбәттә, һәр вакытта, һәр елда конкурста атып булмый инде. Потому что условиялар бик каты, бик кыен. Былтырны үтә алмалар беркемдә. Эш таявка булды безнең инде. Бизнес планнар күбеннән дә защита кирәген һәрбер фермер бит инде үзе теге силәтеп тора алмый бит инде барыбер, тырышат булышабыз инде. Менә шундый кимчекләр бар инде күп. Фермерлар, сельскохозяйственно-потребительский кооперативларда бер проблеманы гел күтәрәләр. Нигә субсидиялар безгә ләкмәйдиләр? Дәүләт ярдәме хәзер күбрәк зур агрохолдингларга китә. Кече хуҗалыклар читтә кала ди Камияр Байтимиров. Бүленгән суммаларның 19% гына фермерларга туры килүен әйтә. 20 фермерские хозяйстван 5 мең генә булсын, килсен. Сез ничек уйлыйсыз? Пропорционально бүлепме бирәләр дисез? Ул субсидияны. Юк, пропорционально бүлмәләр. Если 10 миллион килгән икән документ 10 миллионга ул агрохолдингтан мен индидер хозяйстводан. Все, 10 миллион акча ара китеп барды. Фермер Леногорский районнан бер төрле документны 4 кабат сдавать итте. 4 кабатта әйтәләр, синдә шундый хата. Исправлять итәдә, яңадан ебәрә. Алдыңгы еллар белән чагыштырганда, конечно, ярдәмнәр кимеде инде. 20 субсидия алган вакытлар булганда, бүгенге көндә инде 3, 4, 2. Үзе фермер, район фермерлары берләшмәсен җитәкләүче Ленар Латыпов та ярдәм алу шартларының катлаулануын әйтә. Аларга теләк белдерүчеләр бар үзе. 99%-ын кире биралар инде. Әгәр дә синең отдел экономистов булса, отдел юристов булса, кул астыңда, то, конечно, җиңелрәк инде алырга. Ямаширме авылыннан Азат Әхмәтов иген үстерә, үгезләр тота, он ясый, пекарнисы бар, казылык цехы ачырга ниятли. Моның өчен грант тоткан, башка төр ярдәм алырга йөрү файдасыз ди. Менә шул кагаз боткасы безгә, миңа әгәр дә менә шул бөтен системаны шул алып барар өчен, миңа бер кайда шәгәк түр. Миңа именно шул компьютер артында утырып, минем менә бу эшләр, минем тыгламин документ буенча җыри башласам, аның инде беренче алган кагазлары 2 әле кире биргәнче уже срогы чыгат. Ташламалы кредитны соңгы тапкыр 3 ел элек алган була. Быел талпынып карый да туктый. Ул фермерларга тәтеми, күбрәк агрохолдингларга эләгә. Шул ук вакытта Россельхозбанкның Татарстандагы филиалында кичкенә категориягә ташламалы кредит бирү кимемәде диләр. Было выдано 260 миллионов на первый день. Быел фермерларга 260 миллион сумлык кредит бирелде. Узган елгыдан 25% артыграк. Кече хуҗалыклар өчен хәзер 8,3% ставка гамәлдә. Шунысын әйтергә кирәк. Бу акчалар адреслы максатчан бүленә. Кичкенә хуҗалыклар белән зур агрохолдинглар бер исемлектә бармый. Шул ук вакытта төбәкләргә каралган билгеле бер лимит, шикләнгән сумма бар. Мы говорим про льготное финансирование. Ноябрь айында булган киңәшмәдә Марат Җәббәров бу төр ярдәмнәрнең кайбер күрсәткечләрен игълан иткән иде. Быелга кече хуҗалыклар өчен 1 миллиард 233 миллион сумлык ярдәм каралган булса, 89% алынган диде ул. В 2024 году наиболее активно сработали Кукмарский, Сабинский, Сарманский, Арский районы. 2024 елда бигрәк тә Кукмара, Сарман, Саба, Арча районнары актив эшләде. Анда ярдәм алучылар саны 6-дан 12-гә кадәр. Шул ук вакытта 12 районда ярдәм алучы бөтенләй юк. Ярдәм алырга быел күпме фермер шәхси хуҗалык гариза белән мөрәҗәгать иткән. Күпмесен һәм ни сәбәпле кире какканнар. Бу мәсьәлә буенча ул хуҗалыгы министрлыгыннан бу атнада аңлатма кыска булды. Әллә вакыты шулай туры килде, әллә фермерларның әлегә башка җаваплары юк. 2024 елда 35 кече хуҗалыкта 147 миллион һәм 5 гаилә фермасына 100 миллион сумлык дәүләт ярдәме бирелде. Быел 91 гариза килде, әмма барысында хуплап булмады. Төп сәбәпләр: авыл хуҗалыгы җирләре, терлекләр тоту өчен биналар булмау һәм документларның дөрес тутырмаулары белән бәйле. Фермерлар үзләре исә кече хуҗалыклар өчен каралган ярдәмне алу шартларын яңадан карарга кирәк диләр. Отдельно кирәк разработать итәргә положение для крупных. Икенче төрле кирәк относиться итәргә малой формы хозяйствованиеларга. Малой формы хозяйствования тул бер фермер, ул тракториста,
ул булгактерда, ул экономистта. Сәнәк белән суга язган кебек шикеллегә тыелабыз дип әйтәм инде. Моннан результат булса бик әйбәт булыр иде. Гөлназ Сайфетдинова, Лиана Бәхтиева, Рәмзил Гарипов, Алмаз Зиятдинов, Адымнар. Дүшәмбе Россиядә Ватан геройлары көне билгеләп үтеләчәк. Аңа багышланган вакыйгалар бу атнада ук башланды. Әлеге дата җәмгыятьне бик киң ясылыкта кулачлый. Без бөек ватан сугышы каһарманнарын искә алабыз. Соңгы 2 елда махсус хәрби операциядә һәлак булганнар истәлеген яңартабыз. Аның бүгенге геройларын хөрмәтлибез. Гади тормышта батырлык кылган якташларыбыз белән горурланабыз. Бу атнада СВОда катнашып Россия герое исеме алган егетләребезнең саны 14-кә җитте. Җомга көнне Рөстәм Миннеханов мәрхүм Алексей Капоновның гаиләсенә аның алтын йолдызын тапшырды. Батыр ул үстергән әнисенә, әлеге югалтуны сабыр гына кичерүче хатынына рәхмәт әйтте. Малае белән күреште. 14 герой, 14 язмыш. Хәзер тарих китапларында СВО дигән бүлек бар. Анда 2 герой якташыбыз, таныкчылар, 2 татар егете, Дамир Исламов белән Дамир Гыйлемхановның батырлык тарихы беренчеләрдән булып урын алды. Хәер, 14 геройның язмышы да китап язарлык. Адымларны дәвам итәбез. Тиздән 2024 ел тәмамлана, декабрь нәтиҗә чыгара башлый торган чак. Республика мөселманнары өчен күренекле вакыйга. 21 гасырда беренче тапкыр кул язма Коръән Казанда язылды. Бу зур эш моннан 3 ел элек башланган иде. Тарихчылар сүзләренчә, беренче кул язма Коръәннәр бездә Алтын Урда чорында ук булган. Аны 18 гасыр ахырында гына бастырып чыгара башлыйлар. Тагын бер мөһим әйбер, мөфтиятта әйтүләренчә, бу халкыбызда югалып барган ислам каллиграфиясе традициясын кайтару. Әйе, бездә шамаилләр язучылар бар, алар күп, ләкин бу фәннең йөзек кашы ул кулъязма Коръән сәнгате. Яңа китапның барлыкка килүе дини даирә өчен нинди мөмкинлек ача? Бу хакта Инзилә Хөсәенова. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Монда һәр хәреф, әлиф, хәрәкәгә, хәтта иң кечкенә ноктага зур игътибар бирелә. Артур Писаренко тумышы белән Удмуртиядән. Миндә 4 милләт канаган: татар, рус, украин, удмуртныкы ди ул. Беренче белеме буенча программалаучы, ислам динен кабул иткән, балачактан мәчеткә йөрүе, Казанга килгәч Ислам институтының гарәп каллиграфиясе үзәгендә дәрес алуы, Казан Ислам институтында укуы эссез калмый. Һөнәре буенча IT белгеч 21 гасырның тәүге кулъязма Коръәнен булдыра. Раз у нас есть возможности в современном мире. Хәзерге заманда мөмкинлек күбрәк, технологияләр җитәрлек, шуңа әлеге Коръән күпкә төгәлрәк булачак. Монда программалаучы булуымда ярдәм итте, чөнки бу язу фән буларак математик принципларга, мантыйкка нигезләнгән. Тик шул ук вакытта һәрбер хәрефне ислам рухына туры китереп төшерергә тырыштым. Духу ислама, чтобы отвечало, вот чтобы вид Корана, букв именно такой был. Җаваплы хезмәткә Артур 2022 елда алына. Ул моңарчы булган үрнәкләргә нигезләнеп, насх стилендә башкарыла. Элек бер битне 2 көн яза идем ди. Соңыннан тизләнә, камилләшә, хәтта Коръәнне тулысынча язып бетергәннән соң беренче битләрен яңадан язган. Очень много моментов, которые... Монда кулдан язарга кирәкле урыннар бик күп. Басма шрифт белән Коръәндәге хәрефләрнең барлык үзенчәлекләрен биреп бетереп булмый. Шуңа күрә аның башкалардан аермасы да шунда. Элегрәк кулъязма Коръәнне 5-6 чыганакка таянып язсалар, минекендә 11 чыганак кулланылды. Бу 2 тапкырга күбрәк бит. Кулъязманың дөрестлеген дин галимнәреннән торган халыкара махсус комиссия тикшерә. Аны бөтен дөньяга танылган мөселман галиме Мөхәммәд пәйгамбәр нәселеннән Мәъмун әр-Рауи җитәкли. Ул әлеге Коръәннең кулъязма мусхафы бөтен дөнья өчен эталон булачак дигән. Чөнки хәзер гарәп каллиграфиясын фән буларак бик сирәк кеше үзләштерә. Аны нигездә сәнгать төре буларак кына кабул итәләр ди белгечләр. Шундый бер фән булган, элек булган, ул революция кадәр илмул хат, урысча исламская каллиграфия дип атала. Ләкин анасын вакыт белән без кириллицага күчкәч, ничектер бу фән онытылды, югалды дип әйтеп була. Һәм бу фәннең нигезе әлбәттә Коръән язу. Исламда классик каллиграфия фәненең күп гасырлык тарихы бар. Аның үсеше Госманлы империясе чорына туры килә. Бөтен мусульман иләһендә эшләнә, языла, ләкин менә Шейх Мунһави күп галимне әйттеләр, сезнең язуыгыз бик яхшы. Калган язуларга карата бик яхшы. Ачык таныйм бөтен нәрсә күренә, һәм дәһс итеп язылган бөтен нәрсәсе. Алтын Урда чорыннан татарда кулъязмаларның сирәк нөсхәләре генә сакланып калган. 1801 елдан соң алар бастырыла башлый. Шул заманнан кул эшен машина башкара. Бөтенсе типографик стиль белән басылган Коръәннәр бит инде. Мәсәлән, менә мин үзем Иранда 2001 елны Коръән күргәзмәсендә булдым. Бүләк итеп бирделәр кулдан язылган Коръәннең копияларын. Гаҗәеп матур шушы Иран орнаментлары, фарсы орнаментлары белән бизәлгән.
Әгәр дә менә бу Писаренконың Коръәне татарча орнаментлар белән дә бизәлеп чыкса, аның чит-читләре бу инде татар өчен, татар культурасы өчен бер яхшы күрсәткеч булар иде. Димәк, шул рәвешле ул милләтне дә таныта. Киләчәккә бик зур адым, киләчәккә иншалла бик нык таяныч. Баксыз булган, үзебезгә кагылган, анардан файдаланып була. Мәсәлән, Куръәни Кәрим генә түгел, шулай хәдисләрне язган булган вакытта да, инде башка китаплар гарәп телендә чыгарган вакытта да анардан файдаланып була. Бер үзенчәлекле, инде бик кыйммәтле булган хәерле күркәм гамәл булды. Бу чын кулдан язылган әйбер бу. Менә ул бездә сакланып калган кулъязма Коръәннең берсе. 19 гасыр урталарында Урта Азиядә язылган. Читләре һәм аятлар арасындагы урыннарны алтыннан куйганнар. Бу исә Коръәннең олуг һәм кадерле китап булуын күрсәтә. Инзилә Хөсәйнова, Гадел Миндубаев, Наил Абдуллин, Альбина Минаева. Адымнар. Бер атнадан Болгар радиосының милли музыкаль премиясын алучылар билгеле була. Сәхнәдән тамашачылар ел буе яратып, сорап тыңлаган җырлар яңгырый. Ел саен милли премия татар эстрадасындагы төп мәдәни вакыйгаларның берсенә үрелә. Аның дәрәҗәсе артуын біз бу ел билетларның бер аялдан сатылып бетүеннән күрдек. Аларга ихтыяҗ икеләтә арткан. Biz моны халкыбызның сыйфатлы җырлардан торган концерт карарга теләве. Болгар радиосы ротациясендә төрле буын тыңлаучы күңеленә хуш килә торган контент булуы, премияның статусы үсүе дип бәялибез. Артистлар аның популярлыгын халыкчан булуы белән аңлата. Радионың үз иҗади коллектив исә шушы үрдән төшмәс өчен даими изләнүдә. Алар республикадагы иң заманча студияләрнең берсенә әйләнеп бара. Барысы да традицияләргә тугры калып, һәркемнең өендә туган тел мөхите хасил итү өчен. Тамашачылар бу турыда ишетеп тә, күреп тә белә. Милли премия Алтын йылдыз сынына лаек булган җырчылар өчен дә, әлеге вакыйганың шаһиты булачак тамашачы өчен дә үзенчәлекле вакыйга. Сәмесез Болгар радиосы милли премия билетлар безнең бетте. Радиода да, кассада да телефон шалтыраудан туктамый. Җавап бер. Билетлар бер ай алдан сатылып беткән. Инде икенче елын шулай. Милли премияга барырга уйладык. Билетларны кирип караган, кызганычка каршы калмаган. Милли премияда катнашкан булды. Бик ошады. Грандиоз тамаша булды. Аллага шөкер, бу ел билетлар алырга туры килде. Исән сау булып, карарга насыйп булсын матур концертларны. Гөл бакчама гөлләр чәчтем, балларым сайлап кына. Алар сары чәчәк атты, хайраннар калдым шуңа. Зәйнәп Фәрхетдинова милли премияның рекордсмены. Алтын йылдыз сыннарының өйдә исәбе соны юк. Бу конкурс әлбәттә һәрбер татар кешенең йөрәгендә. Әгәр дә йөрәгенә барышман булса, ул йөрәгенә үткәрлек итеп, аны кабат-кабат уздырырга кирәк. Һәм әлбәттә бик югары премия дип беләм. Безнең татар дөньясы өчен бик кирәк. Алып китче такси, сәгатьләрем аксый, әллә вакыт тукталды. Илмира Кәлимуллинаның такси җыры язылганга инде берничә юл узган. Тик тамашачы аны әле бу сезонда гына үз итә. Һәрбер җырның үз вакыты бар икән. Ул бик тирән фикерле. Әмма сүзләре шундый җиңел итеп язылган. Безне ретро стильгә әзрәк кенә алып бара. Бу җырда шундый җылылык, шундый рәхәтлек бар. Бу минем яшәгән көннәрем афакта күмәллә. 14 декабрьгә дәрәҗәле артистлар катнашында эчтәлекле программа әзерләнә. Бары тик алар мәхәббәтен яулаган җырлар гына яңгырыячак. Милли премияның үзенең концепциясына килгәндә, бу бит инде әлбәттә генә тамашачылар тарафыннан сайланган җырлар дип әйтәгәндә, име бу милли премияда катнаша. Миллилекне дә монда үз эчендә тотабыз, име шулай заман мәнфәгатьләренә дә туры килерлек итеп шоу программа ясарга да тырышабыз. Ниһаять безнең бүләкләр кайтып җитте. Быелгы программаның яңалыгы дипломнарга лауреат дип кенә язылган. Номинацияләр булмый. Алар һәрберсе күпмедер дәрәҗәдә халыкчан да, моңлы да, романтик та, дәртле дә, шулай бит. Алар һәр яклап бөтенесе дә менә булган номинацияләргә лаек. Шуңа күрә без инде аларны номинацияләргә бүлмәдек, бары тик фәкать җиңүчеләр, лауреатлар итеп дип билгеләргә булдык.
Төп бүләк 7 таҗлы йолдыз сыны. Тамаша да 7 вакыт аралыгы буенча сәяхәткә дәшәчәк. Борынгы Болгар чорыннан бүгенгә кадәр җыр сәнгатенең үсешен күрсәтергә ниятлиләр. Тарихи бәйләнеш экрандагы видеороликлар аша чагылачак. Аларны бу атнада төшерәләр. Сөембикә образында радио диджее Дилбәр Фәиз. Безнең инде һәрбер ролик концертны бәйләүче чалбар булып тора. Ни өчен дигәндә, анда гасырлар бәйләнеше, һәрбер гасырны чагылдырачакбыз без әлеге концертта. Кияу егет. Алып баручылар сәхнә костюмнарын борлый, зәвыклы образ тудырмакчылар. Костюмны киеп куйгач та, инде ул әзерлекнең ничәдер проценты бар дигән сүз. Үзеңне тулы образда, сәхнә образында тою бик зур ярдәм итә, тәргеш бирә. Ел сайын премиянең югары дәрәҗәдә үтүе радионың гел үсештә булу белән бәйле. Былтыр алар концепцияны яңартты. Хәзер 35 яшьлеклеләрен дә кулачлыйлар. Яңа формат, яңа тыңлаучыны җәлеп итә. 2024-тә үзгәреш һәм яңарыш елы булды. Бу атнада заманча студияда эшли башладылар. Тапшыруларны ишетеп кенә түгел, Full HD форматында онлайн карап була. Кайбер тапшыруларны алар вакытында тыңлап өлгермәскә дә мөмкиннәр. Безнең инде киләчәктә планнар, радиода зур уңыш белән барган тапшыруларны киләчәктә шушы видео форматта кисеп, подкастлар рәвешендә, видео подкастлар рәвешендә радионың социаль челтәрләрендә һәм сайтта урнаштыру. Радиодагы үзгәрешләрнең максаты да туган телне саклау, татар телендә кызыклы контент әзерләү. Ә милли премия шушы эшчәнлекнең елга бер була торган җырлы ноктасы. Билетсез калганнарга моңаерга кирәкми. Быелгы концертны ТНВ каналы яңа ел каникулларында күрсәтәчәк. Олия Сабирова, Наил Абдуллин, Алмаз Зиядинов, Адымнар. Атнаның гыйбрәтле хәлләре, сабаклары һәм тормышка юморлы караш кодак сәхифәсендә сүзне Данил Сафаровка тапшырам. Исәнмесез. Ханты-Манси якларында бер район башлыгы балыкка баруыннан видео элгән. VIP балыкчы шул хәтле хисләргә бирелгән ки, шушы кадәр экспрессиядан үзе дә балыкка әйләнеп суга сикерәме дип торам. Вот итоги суточной рыбалки. Вообще-то рыбалка получилась зашибись. С Петровичем никто не спорит. Да ты чё на самом деле? Иди-ка, красота какая! Иди сюда, я тебя за глазки возьму. Ах, идем фотографироваться будем. Тик шунысы бар, бу төбәктә бер кеше 10 килограмм гына шуртан тотарга хокуклы икән. Ә видеода белгечләр исәпләвенчә 50 кило уңыш. Непорядок. Что же ты, Емеля, теперь со мной сделаешь? Бабке отдам. Она из тебя жирную уху сварит. Район башлыгының матбугат сәркәтибе аңлатуынча, җегетләр балыкка зур компания белән барганнар. Шуңа күрә уңышны да фәлән санга бүләсе. Минем исә бу район башлыгының киңәшмә җыелышларын күрәсе килеп китте. Алар да шулай хисле узам икән. Дорогие мои друзья, будьте здоровы, берегите себя. Махачкалада менә шушындый маршрутка күргәннәр. Йөртүчесе автобусын юа башлаганда су беткән булса кирәк. Бу кадрлар җирле пабликларда бик тиз таралды. Чөнки шәһәрдә чыннан да су белән проблема икән. Ой, тепленько пошла. Урындагы түрәләрдә җавапсыз калмады. Су белән проблема бар, әйе, әмма бу дәрәҗәдә түгел. Бу ниндидер флешмоб котырту диделәр. Подрите меня на спинку, пожалуйста. Ну, пожалуйста. Не хотите, как хотите. Ничек кенә булмасын, бу автобусның күбеген юып төшерергә кирәк инде. Ким дигәндә, була йөрү куркыныч тудыра. Әнә бит башкасын да уйлагансыз. Пассажирларга автобустан тротуарга атлау өчен басма салгансыз. Сервис. Бер татар җырчысы белән сөйләшеп утырдым. Хәзер шоу-бизнес бөтен нечкәлекләре белән акчага буйсынган ди. Хәтта җырларны да кыскартып бетерделәр. Элек җырның озынлыгы 3, 4, 5 минут иде, хәзер минут ярым яки 2 минут кына ди. Те вчера по 5 были очень большие. Ә причем монда җырның озынлыгы мин әйтәм. Ничек инде ди? Интернетта акча җырның әйләндерү санына карап түләнә. Димәк, 10 минут эчендә 5 минутлык җырны 2 тапкыр тыңлап була, ә 2 минутлык җырны 5 тапкыр. Математика, 1-нче класс. Менә шулай, тиздән җырлар 30 секундлык гына булып калмагае. Ә нәрсә, сөт пакетын 200 граммга киметеп саталар бит әле. Девяток яисны да күрдек. Бу хәйләнең икътисадта хәтта рәсми төшенчәсе дә бар икән. Шринкфляция. Хәзер менә сөт һәм күкәй артыннан татар җырлары да шринкфляциягә дучар булды. Жырла, жырла, дибәйтәсез сезгә нинди җыр кирәк?
Жырла, жырла, бейбәйтәсі, сізге нинди жыр керек. Сізге нинди жыр керек. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Эфирда бер атнадан очрашырбыз. Исән сау булыгыз.